Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Мәгълүм булганча, моннан берникадәр вакыт элек башкаланың Габдулла Тукай музеенда Тукайның замандашы һәм якын дусларыннан берсе, шагыйрь һәм җәмәгать эшлеклесе Сәгыйть Сүнчәләйнең тууына 125 ел тулуга багышланган әдәби-музыкаль кичә булып узган иде. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга шушы кичәнең беркадәр кыскартылган язмасын тәкъдим итәбез. Аны музей мөдире Гүзәл Төхвәтова алып бара. Сәгыйть Сүнчәләй Габдулла Тукай йылдызлыгында торган күренекле шәхесләрнең берсе. 1910 елның май айында беренче тапкыр очраша әлеге ике бөек шәхес. Һәм шуннан соң башланып киткән хат алышулар, шигърият турындагы фикер алышулар аларга яңа әсәрләр иҗат итәргә зур мөмкинлек бирә. Габдулла Тукайның әдәби музеенда Сәгыйть Сүнчәләй белән Габдулла Тукай берлектә нәшер иткән китапта сакланган. Гомумән, Сәгыйть Сүнчәләйнең тормышы һәм иҗаты татар халкы тарихының бик катлаулы һәм авыр чорына туры килә. Репрессия корбаны була кызганычка каршы һәм бик күп дистә еллар узганнан соң гына аның иҗаты безнең әдәбиятыбызга кире әйләнеп кайта алды. Әмма шул иҗатны кайтаручылар арасында күренекле галимебез Зөфәр абый Рәмиев тә бар. Зөфәр абый, әлеге кичәбезне сезнең сүз белән башлап китәр идек. Рәхим итегез. Сезгә мәгълүмдер, 20-нче гасыр башында татар поэзиясе зур үсеш алды. Һәм менә исәпләүләргә караганда ул чорда китаплары басылып чыккан шагыйрьләрнең, газета журналларда әсәрләре басылган шагыйрьләрнең саны 200-300гә була. Менә шуларның арасында билгеле төрлесе булгандыр, төрле сәләттәгеләре, төрле язылыштагылары. Менә шулар арасында беренче йолдызлар дип әйтик, беренче 10 йолдыз арасында Сәгыйть Сүнчәләй дә бар. Ләкин бу йолдызның яктысы озак еллар безнең әдәбияттан читләштерелеп торылды. Ни өчен? Чөнки 29 елның январында Сәгыйть Сүнчәләйне Солтангали шәһәрендә әйләнеп кулга алалар. 31 елда аны атарга итәләр һәм дә бу карарны 10 елга төрмәгә ябу белән алмаштырып, аны Салавкига аталар. Салавкидагы тормышы турында мин заманында Бакыяга урманчы белән сөйләшеп, сорашып калган идем. Минем каядыр кассетасы бар, монда файдаланып булмый. Һәм менә шуннан соң, шушы хәлләрдән соң Сәгыйть Сүнчәләйнең иҗаты да, исеме дә безнең татар әдәбияты тарихыннан алынып ташланган иде. Бары тик менә 60-нчы еллар, дөресрәге 50-нчы еллар ахырындагы безгә мәгълүм вакыйгалардан соң безнең репрессияләнгән язучыларыбыз кайта башлады. Шул исәптән Сәгыйть Сүнчәләй иҗаты да 1958 елда Татарстан Язучылар берлеге башында Сәгыйть Сүнчәләйнең иҗатын тикшерү буенча комиссия иша. Шул комиссия составында Сәгыйть Сүнчәләйнең абыйсы Шәриф Сүнчәләй дә бар. Һәм без менә бүген монда җыелганбыз икән, һәм менә аның әсәрләрен томларын кулыбызда тотып торабыз икән, без бу аның абыйсы Шәрифкә рәхмәт итәбез, чөнки Сүнчәләйнең архивын саклап калган була. Һәм менә инде шул елларда Шәриф Сүнчәләйнең катнашы белән юқарак кына бер шигырьләр җыентыгы басылып чыккан иде. Ул анда 50-60 шигырь басылган. Әйенде сезгә мәгълүм, Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел әдәбият сәнгать институтында 60-нчы елларда текстология төркеме барлыкка килде. Менә шушы бүлектә без инде үзебезнең классикларыбызның әсәрләрен бастырып чыгару өчен дә эшлибез. Шул исәптән 90-нчы елларда
Безнең мәрхүм Владимир Нелюдиев җитәкчелек иткән чакта миңа Шәриф Сөнчәләйнең әсәрләрен бер томлыгын җыйнау, бастырып чыгару эше йөкләнгән иде. Һәм мин инде мөрәҗәгать иттем менә шушы Сөнчәләйдән калган шәхси архивка. Ул архив Мәскәүдә Шәриф Сөнчәләйнең хатыны Сыру Сөнчәләйдә сакланган булып чыкты. Аннан ул кайтарылды Нәҗип Нәккашның ярдәме белән. Һәм шушы архивка тамиңа ныклап эшләргә туры килде. Һәм нәтиҗәдә шушы китапка материал җыелды. Мин әйтәсем килә, монда бөтен аның иҗат җимешләре җыелган дип әйтә алмыйм. Чөнки беренчедән күләм ягы шикләнгән иде. Монда балалар шигырьләре, үлмер балалар шигырьләре дә кертелгән иде. Ләкин күләм артык зурайып киткәчтән алар төшереп калдырылдылар. Һәм менә шушы рәвештә бу китап 2005 елда басылып чыкты. Бу китапка аның 300 шигырь тупланган. Шулай ук 2 пьесасы, аның пьесалары урынлы пьеса. Аннары аның көндәлекләре 21 елны алып барган Кырымда, подпольеда эшләгәндә, ялгышмасам 66. Бу хатлар мин таптым Мәскәүдә дә, Ленинградта да, һәм Ага Ишмурат архивыннан таптым. Менә шуларны әйткәчтен, сезләргә хәзер инде гомуми иҗат турында әллә ни сөйләмәстән, менә миндә җыелган кайбер материалларның кайберләре белән сезне таныштырасым килә, шушы китапка үзенә күрә комментарий рәвешендә. Мәсәлән, Бәянга газетасы 1911 елда күрәсен Сәгыйть Сөнчәләй үзенең псевдоним Сәгыйть дип кенә кушуны сораган булган, аңа җавап бирәләр. Сәгыйть кенә дигәч, укучылар татар шагыйрьләреннән берсендә читкә дибәрмичә, татар шагыйрьләренең атасы һәм татар шигъриятының президенты булган шагыйрь лирик Сәгыйть Рәмиев дип аңларлар дип, син инде бу имзаны кулланма дигән. Менә монда бер кызыклы Сәгыйть Рәмиевкә нинди бәя бирелә. Аннары ул 1907 елны татар укучылар мәктәбенә кабул ителгән була, ләкин 8 елны түләргә акчасы булмагачтан, әтисе аның Кади Асырханда грузчик кына ектеүче. Менә шундый бер таныклама бар. Удостоверяется, что Сәгыйть Сөнчәләй выбыл из числа воспитанников первого класса Казанской татарской учительской школы вследствие материальной его необеспеченности. Аннары мин Мәскәүдә чакта тарих архивында менә шунда ул бит инде милләтләр буенча халык комиссариатының вәкиле булып эшләгән. Кырымнан кайткачтан Кырымдагы хәлләрне һәм кызылларның ничек крестьяннарны җәберләүләрен, аларның хайваннарын алуларын һәм баларны tasvirлаган язган. Впечатления мои в Крыму дигән. Таковые по прибытии туда прежде мною стояла такая картина. Крым, благодаря успешной работе подпольщиков, так жадно ждавший советской власти и так восторженно встретивший Красную армию, переживает тяжелые дни. Армейцы уничтожали все добро, что имелось в имениях и у крестьян, чем Крым впоследствии был обречен на лишение и голод. Запасы фруктов были съедены, вино выпито, фураж был забран весь, крестьянские лошади падали. Армии заменяли ревкомы и совхозы, менә шундый рапортта мөрәҗәгать иткән. Монда аннары инде бер кырыйгарак итим инде нәсел нәсәбе, гаилә мәсьәләсе ничек булган дип. Сәгыйть Сөнчәләй 1908 елларда булса кирәк өйләнә һәм Сәлимә исемле хатыны була. Шуннан туа Таһир дигән улы. Ләкин Сәлимә шушы бала туганда булса кирәк үлә. Ул Таһирны абыйсы семьясында тәрбиялә. Аннан соң ул 10-11 елларда Фәридә ханымга өйләнә. Фәридә Туташка дип әйтик. Бу Казан кызы булса кирәк, Үтәмишевләр белән бәйле кебек күренә. Ләкин алар заптырмыйлар, аерылалар. Аннан туган Фәрид малай. Бу Фәрид инде әнкәсе семьясында, Фәридә ханым семьясында тәрбияләнә. Үсеп, ул 40 елларда армиягә алынып, сугышта хәбәрсез була. Ләкин Сөнчәләй бу Фәриднең тормышы белән бик кызыксынып торган һәм бергә төшкән фотолар да тегендә бар. Инде 3нче мәртәбә ул Кырымда чакта өйләнә. 1920 елларда, ялгышмасам 21 елның мартында туган Таһирә исемле кызы була. Ләкин бу кыз күрәсең Зәгыйфәрәк булып чыгып, китап яшәмый үлә. Әнкәсе аның Әминә Милушева. Бу Кырымнан алар туганнар Шәфиҡа Ҡотдосоваларға
һәм Рамил Рахимовларга. Ул минемчә Кырымда булган булса кирәк. Бу Әминә Милушева бер раз 1928 елларда Казанда академик театрында уйный һәм Әзәләха Ягудин сөйләгән иде. Наим Шәйхнур уйнаганда ишанның 3нче хатыны булып уйный. Күрәсең килә бераз Кырымчада булган, минем айыбым юк дип әйтә иде дип Әзәләха Ягудин сөйләгән. Сүнчәләйне 29 елда булгач монда тикшерү китә һәм 1929 елның апрелендә аны театр сәләтсез дип мәгълүм чыгаралар. Һәм ул соңыннан Азәрбайҗанга барып чыгып, Кировоград, Гәмчә шәһәрендә артист булып гомерен кичереп, 1959 елны үтә. Һәм Таһирәдә үлгән була. Сүнчәләйне мин генә тикшерүче түгел. Моңа кадәр Сүнчәләй иҗатын Гали Хәдипләр тикшерделәр 1960 елларда һәм татар тарихында аның турында шактый җитди язган Гали Хәдипләр мәкаләсе бар. Аның турында Риза Ишмуратлар Сүнчәләй 1908 елда менә әле материал мөмкинлек булмагачлы мәктәптән булгачлы ул Пермь губерниясе Сараш авылында земство мәктәбендә абыйсы белән укыта. Һәм менә шунда Риза Ишмуратта аларда бер ара яши. Һәм Тукайның үлгән көннәрендә Сүнчәләйнең ничек бу хәлләрне кичерүе турында бик матбугат язып калдырган иде. Шулай ук Мөхәммәд Мәгълүм дә Сүнчәләй турында язды. Һәм Рафаил Мустафин әйтәсем килә, бу Сүнчәләйнең булган вакытлары турында тасвирлаган зур гына җитди язмасы бар. Игътибары өчен рәхмәт. Сез шагыйрь һәм җәмәгать эшлеклесе Сәгыйть Сүнчәләйнең тууына 125 ел тулуга багышланган әдәби-музыкаль кичәнең язмасын тыңлыйсыз. Ә хәзер Казан театр училищесы студентлары башкаруында Сәгыйть Сүнчәләй шигырьләреннән төзелгән нәни генә бер радиокомпозициягә колак салып үтик. Безнең радио фондында сакланган бу язма 2009 елны әзерләнгән. Ах, кояш булсамчы мин милләт күгендә, нурларым кышсачы изге илемнең караңгы аш кырларын, кышасы төнне караңгы мәлганә зөлмәт төнен, инкыраздан, хур гомердән, кайгыдан кыткарсачы. Шагыйрь булсамчы мин милләт күгендә, җырларым шәүләләрдәй сөйсәче мискин татарымның җанын, һәм дә гәүләләрдән коткарып, күз яшын сөртеп, озын, киң бәхеткә чын якты юлга салсачы. Әй Худайның сүзе Коръән, бик беләм, синдә тулы хикмәт, гаделлек, мәңгелек хаклык белән. Мин беләмен, синдә кайный күпме адәм тормышы, синдә рәхмәт, синдә шәфкать, ике дөнья күрнеше, синдә сөрәсүнмичә һич патшалыкны тугрылык, күзәтәсең төрле юлны, нинди яхшы, нинди юк, нинди эш кушсаң әгәр син, файдалы ул кешегә, кайсы эштән тыясыңмы ул зарарлы, бишүбһә. Әй китапларның китабы, синдә хаклык туптылы, синдә тормыш яктыдыр, һәм юк тәбәттелнең юлы. Баш иямин мин сиңа, әй ике дөнья китабы, гүя тормыш. Син усалсың, анадай назлы тагы. Мин үзем вак, кечкенәмен. Шаклы тик. Сине укып тугры аңлау тирән уйга ташлый бик. Тормышыңны сөй дисең син, качмаганнан ятсынып, Тәңрең җаныңны сораса бир аңар, муен сынып. Иләтәсең дөньяда ничек тору кирәклеген, сине аңлап яшәүче бәндәләр сирәклеген. Мин ышанам татарымның киләчәк бәхтенә. Күп тә үтмәс, менәр ул иркенлек якты тәхтенә. Булма бер кемнең дә кылы, бул тәкәббер,
Бул батыр, язмышның кылганына каршытыр. Көчләм, катыр, тугрысызлыкка, зылымга, тырнагыңны нык батыр. Яктылык, хаклык сорауда булмасын курку, сабыр, тугрылык, аклык кына мискин халыкны уйгатыр. Яктылык төнне, кара эш эшләүеннән туктатыр. Күккә бак. Төнге болытлар кузгалалар. Төн үтә. Кайгы хәсрәтләр минем таулар кебек. Алда гомерем кап-караңгы яр кебек. Киң табигатьтә миңа бик тар кебек. Дәрт барын бар, юк ләкин көч, юк ирек. Әйләнәмне чорнаган таулар артына яшь күңел очмак булып гел тартына. Караңгы һәм газаплы төн. Йөрәк кысыла, дерелди тән. Күз алдымда куе төтен. Жүләр төсле нидер көтәм. Бер очкын чаткы юк алда. Һаман иске суыклык, тын. Торам кычкырганым хәлдә. Эй, таң, тиз ат, кояш чыксын! Яштан ук мин бер килеп тормышка бердәк күрмәдем. Җан аралыкта рәхәт, ян бар дип тә белмәдем. Башны кырганнан гына һәм зур сакаллыктан гына миңа акыл кергәнне һичбер бәндәдә мин күрмәдем. Телгә, кулга, аякларга талкаш үзем ирек, халкынып чыктым гомергә. Җимгә очкан кош кебек, киң туган илдә, иректә тынмый иштем күп вакыт. Дәрт белән гел эзләдем сөйшү, рәхәт тормыш, бәхет. Күп ошып йөрдем, адашып, күп тирән диңгез кишеп, күп басуларны үтеп, таудан очып, тауга төшеп, эссидә яндым, көйдем, салкында. Туңдым мин эшеп, күкрәгемне яндырып кандым. Агуларда эшеп, эзләдем, йөрдем, адаштым. Калмады, бетте хәлем. Әмма таптыммы? Бәхет, яхшы тормыш. Тапмадым. Тапмадым мин башкалар әйткән бәхетне. Юк. Ләкин Тәңрегә сукранмыймын. Күңелем тыныч. Мин алмадым. Мин хәзер якын диңгездә изгәндә, кинәт бер фәрештә инде күктән. Төштә кирем кимәмә. Әйтте дә китте миңа. Тулды син көткән теләк. Җырлыйсың килгәндә. Җырла. Башка ямнар эзләмә. Шакта каттым. Тирләдем, пештем, сөендем, йыкладым. Шул вакыттан бирле гел ничкәрсә күңелем җырладым. Инде моннан да бүтән нинди байлык, бәхет кирәк. Бәхет, рәхәт табам, чыкса күңелдән җырларым. Эзләмим инде бәхет. Тапкач тагын җырлыйм. Рәхәт гүр казылсын. Гүргә дә сөенеп керелмим хәзер. Минем җырым төзелми шат бәхеттән. Яки чәчәк якуттан. Тезәм җырны җаза, михнәт, газаптан. Җырымны җырлыймын канлы йөрәктән. Шигырьләрем тезелә күз яшемнән. Хисапсыз җүр, җафа күргән башымнан. Минем җырлар җир өстендә тавышлар, кешеләрдә күренер кузгалышлар. Йокыдан күп кешеләрне уятыр. Симезләрнең тынычлыгын да югалтыр. Юар күп җанны. Калмасында һич кер. Шагыйрь сүзе төсли, сүзен тыңлауга виждан безне көчли. Шагыйрьнең кадере зур. Тик гомере кыска. Ничек
сандуғаш ұша, тұрмышта. Алтынға табынмайм, байларға жағылмайм, вүжданың падишам, ітлерге жанылмайм. Жырымны бүлелер, көңілімні тілелер, жүйілмас бәғірімнен мәңгі оқ тілеулер. Оның үшін жырламайм, еш төгіп жырламайм, мақтауға алданмам, баш бүкмейм, жығламайм, көп рахат көрмеймін, қорықмай жырлаймын. Бәхітім бар, қаламым, юқны қойғырмаймын. Эй, минем көңілім ярасынан шығушы жырларым. Эй, жәхәннәм тұрмышымны ұжымақ еткен құрларым. Таңдағы мұңлазан иліні уятқан түслік, ямрағы сіз де туған елде. Бар татарның көңіліне дуслық құяшы кіртігіз. Ол да яқты дүниеда барлығын сіз білгіртігіз. Бар, болар, бітмәс татарлар, бар тілі, тәмлі тілі, бар жаны, бар яшләре, үлмәс татар, үлмәс тигіз. Үмітсізні жуатып, қайғылыға қосызып, көп үлікні тіргізіп, сансыз шетінлікке түзіп, көп қатып біткен көңілләріні түбіннен емшатып, яптылық жырлап, халыққа таң туасын білгізіп, маң біленсіз жырлағыз. Тек өз татар халқым үшін жырлағыз сіз. Яңырасын тұрмышны басқан уақшиді. Жырлағыз, атсын таңы, шықсын құяш, бітсін ғазап. Жырлағыз көз нұрларым. Жырлағыз! Сәләтім yok дейіп тұрмағыз. Ауыр болғанда да, Юлар оңғанда да. жырлағыз! Тауышым yok дейіп тұрмағыз. Ішін пұшқанда да. Дуслар қушқанда да, жырлағыз! Кәйфім юк дейіп тұрмағыз. Жырлағыз! Көңіл толғанда да, үміт солғанда да. Жырлағыз! Жырсыз ғұмыр етіп сұлмағыз. Жырлағыз! Ешлік ұзғанда да. Йөрәк сызғанда да. Жырлағыз! Башығызны еп тұрмағыз. Жырлағыз! Бәйрәм еткенде де, шотлық кеткенде де. Ғұмырләрне сузып жырлағыз. Жырлағыз! Тауышым yok deyip тұрмағыз. Тауыш біткенде де, Ғұмыр өткенде де. іштен генә түзіп жырлағыз. Жырлағыз! Үзігізге, үзігіз жырлағыз. Үзігізге, үзігіз жырлағыз. Үзігізге, үзігіз жырлағыз. Үзігізге, үзігіз жырлағыз. Жырлағыз! Ол сәмәд бақшасынан ғұмыр сұлмағым өтер. Ижад басқышлары аша биік үрлерге илтер. Сәмғат йоқлаған жандарны йоқысынан уятыр, ойланырға мәжбүр итер, күңілләрне юатыр. Мәңгі яшик, мәңгі яшник, балқып ижад күгінде, зур талантлар йылдыз болып, янсын сәмғат түрінде. Мәңгі яшик, мәңгі яшник, балқып ижад күгінде, зур талантлар йылдыз болып, янсын сәмғат түрінде. Yansın sənət türündə.
алдан әйтеп киткәнчә, Сәгыйть Сүнчәләйнең тормышы һәм иҗаты бик катлаулы чорга туры килә. Менә шул 30нчы елларны нәселеннән җибенә кадәр өйрәнгән галимебез дә безнең каршыбызда. Мин сезнең каршыгызга Фуат абый Галимуллинны чакырасым килә. Фуат абый, сүз сезгә. Инде әйтеп кителде, Сәгыйть Сүнчәләй, Саратов губернасы дип аталган ул җирләр, Хавалын, Йөзе, Иске Мастяк авылы. Хәзер инде Ульяновск өлкәсенә керә, Иске Кулаткы районына. 1989 елда, хәтеремдә, 23 февральдә миңа бу авылда булырга туры килде. Ульяновск өлкәсе укытучыларының семинарын уздырырга Иске Кулаткыга чакырганнар иде. Һәм шушы бәйрәм көнендә, ягъни Совет армиясе бәйрәме көнендә, шушы Иске Мастяк авылына мәктәпкә чакырдылар. Анда клубта зур бер очрашу кичә булды. Һәм менә мин шунда беренче кат авыл халкының, шушы төбәкнең Сәгыйть Сүнчәләйгә карата никадәр улы хөрмәт белән яшәвен күрдем. Әле ул вакытта дөрес инде аның бер юка гына китабы чыккан иде безнең Казанда. Шуннан гайре ничектер Сәгыйть Сүнчәләйне хәтта Тукай белән параллель рәвештә дә шулай бит әллә ни искә алу юк иде. Ягъни шуннан әйтәсем килә, ул да булса туган ягы өчен, Иске Мастяк кешеләре өчен бу исем, бу шәхес бик кадерле, газиз. Риза Ишмарат белән байтак әңгәмәдәш булырга туры килгәне бар. Аның сөйләгәннәре хәтеремдә яхшы саклана. Һәм Риза ага үзенең дусларым, устазларым дигән китабында шул хатирәләренең кайбер өлешен бастырып та чыгарган иде. Ул үзенең абыйсы Зыя белән аның әтиләре, аларның бик алдынгы карашлы кеше була. Сараш авылы мәктәбендә укый. Сараш ул хәзерге Пермь крайының Барда районына керә торган элек-электән зыялы авыл, гаҗәеп матур урында. Моннан 3 ел элек Ленар шәйхлар белән, Искәндәр Биктаһировлар белән халык санын алу алдыннан Пермь крайының аркылысын буен әйләнеп халык белән очрашып, аларга татар дип язылырга, үзенең милләтен дөрес итеп, милли хисе нинди, шуны күрсәтеп яздырырга өндәп йөргән вакытта әлеге Сараш авылында да булырга туры килде. Сарашта да безнең Шәриф, менә Шәрифҗан диде шулай бит, һәм инде Сәгыйть Сүнчәләйләрне бик хөрмәтлиләр, бик яратып искә алалар. Чөнки алар ике бер туган шушы мәктәптә, ул вакытта бүтән мәктәпләр тирә-якта дини мәктәпләр шулай бит, бу рус татар мәктәбе була. Чөнки безнең Сәгыйть Сүнчәләй Астраханда дини нигездә белем алган булса, мәдрәсәдә шулай бит, инде Казанда укытучылар мәктәбен тәмамлый, ул инде татар мәктәпләрендә, милли мәктәпләрдә рус теле әдәбиятын укытуга әзерли торган мәктәп шулай бит. Һәм инде әлбәттә үзе дә шагыйрь һәм иҗатчылар, шагыйрьләр даирәсе белән бик тыгыз элемтәдә. Менә безнең Ризага язучы бит инде, художник, аны кеше буларак анда тасвирлый. Абисы белән бергә чагыштырып, аның абисы ди, ягъни Шәриф, бик зыялы иде, тыйнак иде, урмас, сукмас, ачуланмас, тавышын күтәрмәс. Сәгыйть Мулла абый дип йөртәләр алар. Шәриф Мулла абый. Менә укытучыны ул вакытта шулай дип йөрткәннәр икән. Ул якта гына микән? Сәгыйть Мулла абый кырысрак иде ди. Кайчакта колакны бурырга да, башына линейка белән сугарга да күп сорап тормый иде ди. Икесе дә скрипкада уйныйлар иде. Шәриф абый скрипканы уйнаганда тыныч кына, тыйнак кына итеп уйный, ләкин бик моңлы итеп уйный. Инде Сәгыйть Мулла абый уйный башласа, ул ди узун буйлы ди, аяклары узун, скрипкада бурмаларны ясаган вакытта
анда бармаклар белән генә түгел, бәлки бөтен гәүдәсе белән боргалап уйный иде. Яки анда иреннәрен име, көйләрнең борылмалы мелизмнары вакытында нәкъ шул мелизмнарны күрсәтү өчен иреннәрен дә шушылай хәрәкәтләндереп, без аның шундый кыяфәтеннән күлеп җибәрә торган идек. Ләкин ул бер генә карап куя, шунда ук шам була идек. Шәриф абый бер вакытта гармонда да яхшы уйнаса, Сагыйд абый мандаринада да уйный иде. Һәм менә җомга көннәрне аларның фатирында зур бер бәйрәм була. Халык килүе күп түгел, бәлки каядыр тар гына даирә, ләкин алар менә шул музыкаль инструментларда уйнап, җырлап, шигырьләр сөйләп шушылай бит, бик матур итеп уздыралар иде. Бездә үземнең Зыя абыем белән пишмактан гына аларны карап утыра идем, һәм инде әдәбиятка, иҗатка шушылай мәхәббәт туган икән, нәкъ менә шушы вакытта туып калгандыр. Менә шушылай дип әйтәйде. Күрәсез, бала өчен мөхит, ул тәрбия дигән әйбер бик әһәмиятле. Һәм Ризага Ишмуратның бик күз алдына китереп, менә мондый хәлне сөйләгәне бар. Менә шул Сараш авылында булган чагында ул сөйләгән урыннарны изләп тә йөрдек без, ләкин тәгаен генә күрсәтә алмадылар. Хәл мондый. 1913 елның апрелендә Шәриф ага безне дәрескә җыйды да бик шомлы, кайгылы халәттә Габдулла Тукай вафат булган дип әйтте. Һәм ул көнне инде дәресләр булмады. Ул бигрәк тә моны Сагыйд мулла абый бик авыр кабул итте. Һәм алар белән бер өйдә фатирда тора идек без ди. Өйгә кайтсам, аның әнисе Хаҗар апа менә Сагыйд өйдә утырып елады да бик ярсып чыгып китте. Менә язгы ташу вакыты, алай-булай суларга төшмәсен тагын. Барагыз әле, карап барлап кайтыгыз әле дип әйтеп, безне Сагыйд абый артыннан җибәрде ди. Без бик озак эзләгәннән соң гына аны Тул елгасы буенда таптык ди. Анда инде карлар әрчелгән, шушы яшел ширамлы урын бар. Безнең Сагыйд абыебыз җиргә ятканда, куллары белән тырный, Габдулла җаным, мине гафу ит дип әйтеп ди, елый ди, кычкырып. Без бик озак аның шушы халәтен карап тордык. Аннан безне күреп алгач, безне куып җибәргәндәй ди, кайтарып җибәрде. Безгә Хаҗар апа шуны сөйләде ди кайткач. Менә әле ул кышкы каникул вакытында Казанга барып кайтты. Анда Габдулла Тукайны күргән әлбәттә, аралашканнар, ләкин Габдулла Тукай белән ниндидер сүзгә килешкәннәр. Менә шул аңның күңелендә юшкын калдырган. Һәм исән чагында аннан гафу үтенергә өлгермәдем дип илавы аның ди. Хәзер инде Сагыйд Сүнчәләйнең үзенең хатирәләре бар Тукай турында. Тукай турында истәлекләр китабы бар бит әле. Ул анда булай яза. Чынлап та соңгы кайткан вакытта Тукай белән юк кына нәрсә аркасында сүзгә керергә туры килде. Бу минем күңелемне бик тырнады. Һәм икенче көнне шул араны төзәтү өчен мин аның янына бардым. Ул ятып тора иде. Һәм мине күрде дә, Сагыйд, килдең, уз, менә шулай бер ни булмагандай ди. Без бик матур сөйләштек. Мин инде китәм дип әйттем ди. Китсәң хат яз. Чыгып киткәндә генә яңадан чакырып, мәле сиңа бер истәлегем дип әйтеп, көмеш сагат тапшырды миңа ди. Менә Габдулла Тукай аңа көмеш сагатын бүләк иткән. Менә күрәбез, алар шул кадәр дустана һәм иҗади һәм кешелек ягыннан мөнәсәбәттә булганнар. Әлбәттә, Сагыйд Сүнчәләйне Габдулла Тукайдан айырып карап булмый. Зөфәр Зәйнич әйтеп китте, аның фаҗигали үлемен. Менә элекрәк чыганакларны карасагыз китапларына аның үлемен 1941 елда дип язып килделәр. Ләкин бу һич кенә дә дөрес түгел. Моның дөрес түгеллеген күренекле әдәбият галимебез, истәбар язучыбыз Рафаил Мустафин рәсми органнардагы делоны
табып шушылай бит тәгаенләде төп түгәл 1937 елның 21 октябрь Салавкида аны һәлак иткәннәр. Менә биредә кабре турында сүз чыкты. Әле менә яңарак кына минем бик якын кешеләрем Салавкида булып кайттылар, ягъни Коми республикасында шулай бит. Анда баргач инде Салавкига да кертеп чыкканнар экскурсия өчен. Анда инде элекеге 37 еллардагы хәл-әхвәлләрне күрсәтергә дә калдырмаганнар. Үзгәргән Ужмах утравы кебек шулай бит. Анда инде бер нинди каберләр, аларның эзләре юк икән. Аны табарга да мөмкин түгел инде шулай бит. Ягъни ул анда шундый фаҗигаләр булуы калмаган изе. Югыйсә менә безнең вакыйга урманчылар шулай бит. Нинди күренекле шәхесләрбез шунда интектерелгән җир ул. Менә шундый җир. Рәхмәт сезгә. Гомумән, Сәгыйть Сүнчәләй киң кырлы талант иясе. Ул үзенең изен шигърияттә генә түгел, ә җыр сәнгатендә дә калдырырга омтылган. Менә шуны истә алып инде без сезнең каршыгызга татар халык җыры тәкъдим итәбез. Һәм Казан музыка коллеятының 4-нче курс студенты Нестерова Ладаны чакырабыз. Ул Зибәрҗәт җырын башкарачак. Сәгыйть Сүнчәләйнең архивын Мәскәүдән алып кайтуда зур өлеш керткән шәхсебез Нәҗип абый Исмәгыйлев. Сез аны инде каллиграф Нәҗип Нәккаш буларак беләсездер. Ә ул каллиграф рәссам гына түгел, ә күренекле текстолог, галим.
Әле мин институтка яңа эшкә кергәч, минем гарәп язуын ярыйсулык яхшы белгәнемне сизеп, Нил Гафурович Юзиев мені 2 елны ук матур сентябрь айында Сәгыйд Сүнчәләйнең архивын тасвирлап кайтарга, аның описаниесен алып кайтарга җибәрде. Ул аны Әмирхан Енеки аша белгән. Әмирхан Енеки Мәскәүгә барган вакытта үзенең туганы Сырур Енекиева янына кереп йөри торган булган, үзенең китапларын калдырып һәм Казанлыклар журналын калдырып, вакытта Сәгыйд әдәбияты журналын калдырып йөри торган булган. Сырур ханым әйткән менә күптәннән бери саклана бездә. Сәгыйд Сүнчәләйнең архивы менә аны Казанга алдырсагыз, хәрәкәткә кертеп җибәрсәгез, әгәр булыр иде дип. Һәм менә шушы юл белән инде Сырур Сүнчәләй Енекиева ул Шәриф Сүнчәләйнең хатыны. Атаклы педагог, педагогия буенча күп хезмәтләр язган. Шәриф Сүнчәләй исә Сәгыйд Сүнчәләйнең абысы, шулай. Менә мин аның янына барып кердем. Шундый олпат кына, шактый тулы гына гәүдәле ханым, тотышыннан ук интеллигентлык, аристократлык сизелеп тора. Каушап та калдым, сезгә ничек дип эндәшим дим. Ханым дипме, апа дип, ханым әфәнде дип эндәшегез ди. Шулай итеп, мин аңа ханым әфәнде дип эндәшергә башладым. Чөнки 85 яшьләрдә инде бу вакытта. Искиткеч яхшы хәтерле, тулы акылында иде. Без аның белән 5 көн буе ошо архивны карап, мин аның һәрберсен игътибарга лаеклыларын, үзе игътибарга лаеклы дип тапканнарын, bütün yazma əsərlərini, qul yazmalarını, basılğanlarını, həm fotolarını barlap çıxdıq. 5 gün boyu davamında. Həm indi işərəgən əsərə toxtalıb, günü boyu deyərlik işləyirdik. Xanım əfəndi barğanlığını bir göstərmədi. Ulaqdan 60 yaşlıq oğlu da var idi, o indi больницада idi. Bir gündüyünə şu больницаға барам deyildi, o işdən ayrılıb durdu. Mənə şulay etdirib, мен şuşundu nəsil bilən tanışırğa doğru geldi, şunday vaxt doğru geldi. İstətküş көп istəliklər də söylədi. Lakin мен шул яшьлегем белән әле тәҗрибә булмау аркасында магнитофон да алып бармаганмын. Ул вакытта инде хәзер кебек диктофондар да юк. Шундай ул инде шушы чоры турында, хәтта ул яшь вакытында, әле вакытында Тукайында күреп алган үз заманында һәм башка бик күп шагыйрьләр турында бик ачык якты хатирәләре бар иде. Менә шушы тасвир романы Нил Гафуровичка алып кайтып тапшырдым. Ул аны машинкада бастырды һәм бер нөсхәсен инде Милли музейга да бирде. Ул вакытта Милли музейда фамилия билгеле. Һәр вакытта Шадияр безнең үстенә акчасы булмады алдырырга, һәм аны Милли музей алдырды үзенең архивларына. Дания ханым Борханова аны барып алды һәм инде ул менә хәзер көндә шунда саклана. Менә Аллаһка шөкер, бүген көндә инде китап булып чыкты. Мин шуңа бик куанам. Рәхмәт. Ихтиар Hozir sizning qarshingizda Qozon musiqa kollegiyaning birinchi kurs studenti Muhammad Ilgiz Shimshasli, Tatar xalq shiri Zilaylik.
Сіз Тукайның замандашы һәм якын дусларыннан берсе, шагыйр, җәмәгать эшлеклесе Сәгыйд Сүнчәләйнең тууына 125 ел тулуга багышланган әдәби-музыкаль кичәнең кыскартылган язмасын тыңладыгыз. Габдулла Тукай музейында үткән бу кичәне музей мөдире Гүзәл Төхвәтова алып барды. Татарстан дулкынында программасы шушының белән тәмам. Тапшыруны эфир өчен тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссер Әлфия Гыйләҗи, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде. Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.